Табыннарны кырып утырыштык, минутларын саный иске ел. Инде тиздән түргә атлап керер, көтеп алган дуслар яңа ел. Ә мин сезгә теләк юллар идем, иминлеге белән килсен дип. Тик бер Аллам үзе тынычлыгын илебездә зинһар бирсен дип. Минем теләкләрне ишеткәннәр югалтулар бүтән күрмәсен. Берегезнең өенә дә дуслар зур кайгылар зинһар кермәсен. Саулыгыгыз кырыш була күрсен, шатландырсын дуслар, туганнар, парын тапсын бүгенгегә кадәр ялыгыш кына ялыгыз булганнар. Җиргә яуган аппак карылар бүген ак шатлыклар сезгә китерсен. Тәрәзәгә бөртекләре кунып, минем теләкләрне җиткерсен. Яңа 2023 ел белән дуслар.